Мәдәният йортында агросәнәгать комплексының алдыңгы хезмәткәрләре җыелды. Комбайнчылар, машина йөртүчеләр, сыер савучы һәм башкалар хөрмәтенә зур бәйрәм концерты оештырганнар иде. Рәхмәт сүзләре дә әйтелде. Несмотря на сложные погодные условия, труженики района внесли достойный вклад в развитие агропромышленного комплекса республики. Выращен и убран весь урожай зерновых культур. Валовый сбор зерновых культур составил 70 тысяч тонн. Хозяйства обеспечили себя семенами в достаточном количестве заготовленных кормов для успешной зимовки скота. Бу көнне сәхнәгә алдыңгы терлекчеләр, игенчеләр, җитәкчеләр мендиләр. Бар безнең менә Фәрдүс комбайнер бөтен безнең Мөхәммәд Хәсән һәр вакытта елда урыннардан калган югынданың Миңнәт Рәшид, Нури Фәрит менә безнең ел сайын алар район күләмендә приз урыннарда дип әйтик инде калмыйлар. Алар туганда ук комбайнер туган дип әйтергә була инде бик тырыш егетләр. Ит җитештерү буенча да район узган ел күрсәткечләрен саклап килә. 10 айда 28,3 мең тонна. Бәйрәмдә катнашучыларга яхшы кәеф һәм энергия бүләк иттеләр.